Татар федераль милли мәдәни автономиясенең уйышып эшли башлауына быел ширек гасыр булды. Әлеге иҗтимагый оешманың күп санлы милли проектлары турында сөйләү өчен без бүген студияга әлеге оешманың башкарма директоры Миләүшә Шәрәпованы чакырдык. Актуаль әңгәмә сәхифәсен журналист Миңназыйм Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Миләүшә ханым. Хәерле көннәр. Сез эшләгән оешмага күптән түгел генә 25 ел тулды. Бу ширек гасыр дигән сүз. Әлбәттә, шушы озак вакыт беренче карашка, ләкин шушы вакыт эчендә нинди үзгәрешләр кичерде икән автономия, татар федераль милли мәдәни автономиясе? Үзгәрешләр безнең байтак. Біз инде менә үзегез әйткәнчә 25 ел дәвамында әкрен үсә барабыз. Хәзерге көндә безнең сафларда 46 регион оешмасы тора. Аларның 39-ы ул региональ автономиялар, ә инде 7 төбәктән ул җирле генә автономиялар. Соңгысыннан безнең менә быел гына без Хабаровск өлкәсеннән оешманы кабул иттек. Шундый ерак җирләрдә безнең татар халкы яши. Бүгенге тапшыруны караучылар милли автономия нәрсә белән шөгыльләнә икән? Федераль автономия дигән сорау биргән микән? Шуларга да кыскача җавап бирсәк иде. Төрле эшләр белән шөгыльләнәбез. Инде менә юридик яктан алсак, булышабыз менә шундый оешмаларны теркәргә, һәм дә инде менә шулай эшләп китергә, дөрес иттереп, матур иттереп эшләп китергә, һәм дә инде күп кенә булышлык итәбез менә шул оешкан оешмаларга җирле дәүләт оешмалары белән Бергәләп элемтәгә керергә һәм дә инде матур иттереп бергәләп эшләргә. Төрле семинарлар үткәрәбез. Ул да калса инде ничек грантлар дөрес иттереп язарга, ничек аларны тормышка ашырырга, ничек анда финанс отчетлар бирергә, шундый мәсьәләләр буенча. Инде һәрбер күп кенә оешмалар безгә мөрәҗәгать итәләр, ничек татар телен өйрәнү буенча курслар ачырга, нинди әсбәпләр алырга, ничек ул татар балаларын өйрәтергә татар теленә. Шуңа күрә менә сез күрәсез инде Стәлдәге мин алып килергә тырыштым. Һәр ел сайын без тырышабыз, нинди дә булса, менә шундый әсбәпләр чыгарырга, безнең татар балаларына, татар яшьләренә, татар балаларына кызыклы булсын, татар телен өйрәнергә кызыклы булсын. Менә шул җыр китапларын алсан, менә мондый стәл уеннары менә күрәсез. Инде менә быел соңгысыннан алып, менә без шундый пропись чыгардык. Язу дәфтәре, монда һәрбер нидә үзебезнең татар хәрфенә багышлап шигырьләре дә бар, төрле балага матур булсын, күңелле булсын, татар телен өйрәнергә дип менә шундый күзлектән чыгып, шундый менә әсбәпләр чыгарабыз. Мин әлбәттә алып килдем төрле елларда чыккан әсбәпләрне. Менә бу китаптан алсак инде, менә бу иң беренче иттереп 2009 елда чыкканы, шундый әсбәп. Ул һаман әле дә регионнар безгә шалтыратып, тагын юкмы, тагын бирегез. Һәм дә инде безнең җитәкче белән Илдар Ирикович Гилмудинов белән инде без үзебезчә әйдә тагын чыгарыйк дип, акча ничек тә булса табырга кирәк. Еллар үткән саен нәтиҗәсе күренә бара. Һәм дә инде менә сезнең алдагызда, мәсәлән, этностиль своими руками дигән ультрафаритлар юк, менә аста. Ул инде без аны үзебезчә балаларга, яшьләргә дип чыгарганык. Әмма дә ләкин менә беләсездер инде күп кенә регионнарда татар хатыннары оешмалары барлыкка килде. Шул Аккалфак, төрле
Хәтта алар да шалтыраталар, алар бит инде түбәтәйләр ясыйлар, калфаклар, ие, бик уңышлы. Тормышчан, тормышта кирәк нәрсәләр инде була барсы, әйме? Бик кирәкле. Менә 2 ел элек менә шундый татарская этника дигән нәрсә чыгардык. Без инде аны Бурятиядә безнең Саҗидә Растамовна дигән доцент бар. Ул милли мәдәни автономияны җитәкли Бурятия Республикасыннан. Ул шундый вот матур гына нәрсәне чыгарды име. Татар балаларына шундый безнең татар телен, миллекне ие тәрбияләү өчен шундый әсбәпләр чыгарабыз. Нинди тираж белән чыга һәм бөтенесенә җитәрлекме? Юк, әлбәттә җитәрлек түгел. Әмма дә ләкин без соңгы елларда таптык шундый бер ысул. Безнең үзебезнең сайтыбыз бар. И бөтен чыккан әсбәпләрне менә моннан башлап, менә ул шундый кызыклы буяулык, монда да татар халык киемнәренә багышланган әзгенә информациясе да бар. Һәм дә инде менә шундый балаларга иң мөһим Ябыштыру, буяу, бу инде бомба дигән шикелле. Без һәрбер әсбәпне хәзер үзебезнең сайтыбызда урнаштырабыз. И анда һәрбер теләгән кеше сайтка кирип, аны файдалана ала. Файдалана ала. Мин шулай булса, алга таба да чөнки тормыш дәвам итә. 10 елдан соң да, 25 елдан соң да, 30 елдан соң да татар яши, Аллаһка шөкер. Шуңа күрә аңа ярдәм итү ысуллары күп төрле һәм бу чиракта һәр кайсыбызга эш җитәрлек дип. Алга таба да сезгә уңышлар булсын. Рәхмәт бик зур. Исәнлектә күрешик.